بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم Барча мактауларга лаеклы булган Аллаһ Тәгаләбезне, үзебезне гыйбадәт кыла торган затыбызны, Раббыбызны мактыйбыз. Барча даннар, сәнәләрне, хәмдәләрне Аллаһ Тәгаләгә багышлыйбыз. Барча гыйбадәтләребезне, йөрәктән чыккан гыйбадәтләребезне, Телләребез белән әйткән гыйбәтләребезне, әгъзаларыбыз белән кыла торган гыйбәтләребезне, барчаларын да түкми-чәчми, беркемгә дә һәм бер нәрсәгә дә өлеш чыгармыйча, барчаларны Аллаһ Тәгаләгә багышлыйбыз. Үзебезнең кимчелекләребездән, Үзебезнең хаталарыбыздан Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйбыз. Үзебезнең начар ниятләребездән, үзебезнең начар эшлисе эшләребездән Аллаһ Тәгаләгә сыгынабыз. Берүк Аллаһ Тәгалә аларны тормышка аштырмасын дип Аллаһ Тәгаләгә сыгынабыз. Кемне дә Аллаһ Тәгалә хак юлга күндерсә, аны беркем дә адаштыра алмас. Кемне дә Аллаһ Тәгалә адаштырса, аны беркем дә хак юлга күндерә алмас. Һәм шәһадәт бирәмен, Аллаһдан башка лаеклы рәвештә гыйбадәт кылына торган зат юк, мәгәр Аллаһ үзе генә. Аллаһ Тәгалә үзе генә гыйбадәтендә, Аллаһ Тәгалә үзе генә үзенең эшләрендә, барлыкка китерүендә, ризыкландыруында, тереклек бирүдә һәм тереклекне алуда һәм барча үз эшләрендә, гамәлләрендә Аллаһ Тәгалә бер үзе һәм исем-сыйфатларында да Аллаһ Тәгалә бер үзе иң матур сыйфатлар, Аллаһ үзе генә шушы сыйфатлар белән сыйфатланган һәм ул сыйфатларында Аллаһ Тәгаләгә мисал юк һәм Аны башка мәхлукатлар белән без чагыштырмыйбыз да һәм өстәмибез дә һәм инкар да итмибез Аллаһның исем сыйфатларын ничек ул безгә хәбәр биргән булса Коръәндә һәм сөннәттә без нәкъ шулай иттереп исбатлыйбыз. Һәм шәһадәт бирәмен, Мөхәммәд дигән кеше ул Аллаһ Тәгаләнең колы, Аллаһ Тәгаләнең пәйгамбәре, Аллаһ Тәгаләнең илчесе, соңгы илчесе, соңгы пәйгамбәре, кыямәт көненә хәтле Аннан соң башка бер пәйгамбәр дә булмаячак. Соңыннан соң, кардәшләрем, инде шатландырамын, бик тә күркәм, бәрәкәтле ай килеп җитә. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә үзенең сәхабәләрен шатландыра торган булган. Ничек ул Нәсәи сөннәт җыентыгында Әбу Һурайрадан килә. Шәйх Албани рахимәһуллаһ бу хәдисне сахихка чыгара. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә торган булган, Атакум Рамадан, шахр мубарак. Сезгә бәрәкәтле ай булган Рамазан килеп җитте. Шатландыра торган булган. Һәм ничек инде шатланып булмый торган ай була алсын? Чөнки бу ай тулысы белән, көннәре белән, вакытлары белән бәрәкәтле ай. Кеше шушы айда еллар буе, еллар буе, бәлкем гомере буе җыя алмаган әҗер-савапларны шушы айда җыя ала. Шушы бәләкәй вакыт, әз вакыт эчендә үзенә күпме хәерлекләр җыя ала. Шушы әз вакыт эчендә үзенең гөнаһларын гафу иттерә ала. Шушы әз вакыт эчендә күпме хәерлекләргә, күпме зур дәрәҗәләргә ирешә ала. Шуның өчен дә шушы хәерле айга ирешүгә Алла Тәгалә шөкер итегез. Алла Тәгаләгә рәхмәтле булыгыз. Һәм Алла Тәгаләдән сорагыз. Чөнки безнең үзебезнең көчебез җитми. Без зәгыйфьләр, без көчсезләр. Бөтен яктан да көчсезләр. Бигрәк тә иман ягыннан Аллаһ Тәгаләгә мохтаҗ, Аллаһның ярдәменә мохтаҗ. Шуның өчен Аллаһ Тәгаләдән сорыйк, Раббым Аллаһым, шушы айны хәерле рәвештә, Аллаһ Тәгалә теләгән рәвештә, лаеклы рәвештә үткәреп җибәрергә Аллаһ Тәгалә безгә ярдәм бирсен. Уразаларны кимчелексез, гөнаһ белән үткәрмичә, гайбәтләр, юк-бар сүзләр әйтмичә, Уразаларны хәерле рәвештә үткәрергә, Рамазанның төннәрендә намаз белән, дога белән үткәрергә Аллаһ Тәгаләдән сорыйк. Аллаһ Тәгалә әйтә шушы ай турында. Шахру Рамадан аллази унзила фихи аль-Куръан һудәл линнаси ва байинатин минәл һуда вәл фуркан. Рамазан ае. Нинди соң ул Рамазан ае? Ул Рамазан ае шундый ай, кешеләргә Коръән иңдерелде. Ул Коръән кешеләр өчен туры юл булып тора һәм туры юлны аңлатучы һәм Фурканны аңлатучы. Фуркан нәрсә ул? Хәерлекне, дөреслекне начарлыктан аера торган әйбер. Менә шу Фуркан дип атала. Шушыны аңлатучы, аңлатып килә торган, кешеләргә сөйли торган, кешеләргә хак юлны күрсәтә торган, дөреслекне һәм начарлыкны аңлата торган. Менә шушы Коръән, шушы Аллаһның сүзләре инде Рамазан аенда. Менә нинди ай ул. Аннан соң Фәмән шәһидә минкум шәһра фәльясумх. Менә Аллаһ Тәгалә әмер кыла һәрберебезгә дә. Әйтә, кем дә кем тулган айны күрсә, тулган ай, Рамазан ае тулганын күрсә, Шул вакытта ук ул уразасын тотсын. Аллаһның әмере, фәльясум, Аллаһ Тәгалә әмер итеп әйтә, ул кеше ураза тотсын. Фәмән кән маридан ау аля сәфәр, ә кем дә кем инде чирле булса, яки сәфәрдә булса, фәгыйдәтун мин әйямин ухар, инде ул көннәрне башка көннәрдә кире кайтарсын. Үз Рамазан аенда гозерлек белән, сәбәп белән тота алмыйча калган көннәрне Инде ул гозерләр юкка чыккач, кешенең чире китеп баргач, яки кеше сәфәрдән соң өенә кайтканнан соң, ул көннәрне кире кайтарып бетерсен. Юридуллаһу бикумул юсра. Алла Тәгалә бит сезгә тели җиңеллекне, ва ла юриду бикумул усра. Әмма авырлыкны теләми. Ва литукмилул иддата ва литукаббируллаһа аля ма һадакум ва ләаллакум ташкурун. Һәм Аллаһ Тәгалә тели сезнең бу көннәрне тутырып бетерүегезне. Ягъни бу көннәр санаулы көннәр, 30 яки 29 көн санаулы көннәрне ураза тотып бетерүегезне тели һәм Аллаһ Тәгалә сезне туры юлга Күндергәнгә, Аллаһ Тәгаләне бөекләүгә, Аллаһ Аллаһ Тәгаләгә тәкбирләр әйтүне тели, бәлкем сез шөкер итә торган булырсыз. Аллаһ Тәгалә сезне туры юлга күндереп, Аллаһ Тәгалә сезне ураза тотучылардан кылганга күрә, инде сез бәлкем Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәрсез дип Аллаһ Тәгалә шулай иттереп хәбәр бирә. Әйе, кардәшләрем, шушы Рамазан ае Аның көннәре, аның сәгатьләре, аның минутлары бәрәкәтле. Һәм шуңа да галимнәребез дә, аларга хәтле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм, сәхабәләр шушы айны, Рамазан айны гыйбадәттә үткәргәннәр. Аның турында әсәрләр бик күп. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм һәр Рамазанны Җибрил алейһиссәламгә Коръәнне укып чыга торган булган. Ә соңгы үлем елында ике тапкыр укып чыккан Җибрил алейһиссәламгә. Рамазанның соңгы 10 көннәрендә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзенең киемен тарттырып, изарын тарттырып, мәчеткә кереп китә торган булган, факат Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу өчен. Галимнәребез дә шушы ай керү белән иң зур, бөек, дәрәҗәле булган эшне гыйлем алу, гыйлем алу, Аллаһның сүзләрен өйрәнү, пәйгамбәрнең хәдисләрен өйрәнү гыйлемен читкә куеп, кулларына Коръән ала торган булганнар. Гыйлем алудан да зуррак эш бармы бу җир өстендә? Гыйлем алудан да, Аллаһ Тәгаләнең Коръәнен өйрәнүдән дә зуррак эш бармы бу җир өстендә? Юк. Шуңа карамастан, шундый зур эшләрне читкә куеп, алар Рамазан аенда Коръәнгә тотына торган булганнар һәм инде көннәрне, төннәрен гыйбадәттә үткәрә торган булганнар. Һәм шу аебыз, Рамазан аебыз башка айлардан бик күп яктан аерылып тора. Шулардан ничек Аллаһ Тәгалә безгә искә төшереп китте, шушы айда Коръән иңгән. Шушы айда Коръән иңә башлаган. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм тау тишегенә кереп гыйбадәт кыла торган булган. Һәм 40 яшьләрендә тау тишегендә гыйбадәт кылганда Җибрил керә һәм аңа беренче аятларны укый. Бу инде Рамазан ае була. Рамазан ае була. Һәм шул Рамазан аенда беренче булып аятлар иңә башлый. Аннан соң 23 ел буе әкрен-әкренләп аятьләр иңә. Шулай иттереп, бу аебыз, Рамазан ае башка айлардан аерылып торуы белән, ул айда Коръән иңә башлый. Ничек Аллаһ Тәгалә моны хәбәр бирә? Инна анзалнаху фи ләйләтил кадр. Чынлыкта без Коръәнне иңдердек Кадер кичәсендә. Шулай икенче аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: Инна анзалнаху фи фи ләйләтин мубарака. Инна кунна мунзирин. Чынлыкта Коръәнне без бәрәкәтле булган төндә иңдердек. Һәм без кисәтүчеләрдән, ягъни без шушылай иттереп халыкны, кешелекне кисәттек. Ягъни аларга хаклыкны җиткердек һәм аларны кисәттек, ширк китермәгез, бидатлар эшләмәгез, гөнаһлар кылмагыз. Аллаһ Тәгалә шулай иттереп кисәтте. Шушы Рамазан аенда беренче аятьләр иңгәч, аннан соң 23 ел буе аятьләр иңә. Аятьләр иңә, хәтта шу аятькә хәтле Аллаһ Тәгалә әйтә, Әл-яума акмалту ләкум динакум ва атмамту алейкум ни'мати ва радиту ләкум ислам дина. Бүген мин сезгә динегезне тутырып бетердем. Бүген мин сезгә динне тутырып бетердем. Бу Гарәфә вакытында, хаҗ вакытында шушы аять иңә. Бүген, ди, шушы көндә дин нигез тулды, дип әйтә Аллаһ Тәгалә әйтә. Һәм үземнең нигъмәтемне сезгә тутырып бетердем. Карагыз, Аллаһ Тәгалә шушы динне, ислам динен нигъмәт дип атый. Минем нигъмәтемне тутырып бетердем һәм шушы ислам дине белән мин ризамын. Менә пәйгамбәребездә Сәхабәләр кулларында булган ислам дине белән, менә бу ислам дине белән мин ризамын. Менә шушы Рамазан аеннан башлап, шушы аятькә хәтле аятлар иңә һәм Коръән җыела. Аннан соң Рамазан аенда ураза тоту ул безнең ислам диненең бер рөкене. Ничек ул килә хәдистә Ибн Умардан килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Буня ислам аль хамс. Ислам дине биш баганага, биш нигезгә төзелгән. Шәһадән ла илаһ иллаллаһ ва анна Мухаммад расулуллаһ. Ә ул беренче баганасы, беренче нигезе шәһадәт әйтү. Ла илаһ иллаллаһ Мухаммад расулуллаһ. Ва икаматус салах, намазны уку, икенче рөкене. Ва итауз закah, Байлар фәкыйрьләргә зәкят бирү. Монысы икенче рөкене. Өченче рөкене сом Рамадан, Рамазан аенда ураза тоту һәм бишенчесе хаҗҗу бәйтиллаһил харам мән истата иләйһи сәбилә. Кем дә кем булдыра ала икән, Аллаһның йортына хаҗ кылу. Шулай иттереп, Рамазан аенда ураза тоту инде ул ислам диненең рөкененнән, ислам диненең бер рөкененнән. Шуңа өстәп, ул Рамазан ае фарыз гына түгел, рөкен генә түгел, бәлкем сиңа хәерлеккә ирештерергә, бәлки синең гөнаһларыңа юкка чыгарга бик зур форсат. Ничек Мөслим сөннәт җыентыгында Бу Хурайрадан килә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Ман сама Рамадан иман ва ихтисабан, гуфира ләһу ма тақаддама мин замбих. Кем дә кем Рамазан аенда ураза тотса, иманлы хәлдә һәм өметләнгән хәлдә, аның барча гөнаһлары, моңа хәтле булган барча гөнаһлары гафу ителә. Игътибар итегез, Иманлы хәлдә һәм өметләнгән хәлдә. Ничек була ул иманлы хәлдә? Синең иманың дөрес. Аллаһка карата, Аллаһның исем-сыйфатларына карата синең динең дөрес. Син барча гыйбатләреңне Аллаһка гына тапшырасың. Барча бер кемгә дә, барча бер нәрсәгә дә өлеш чыгармыйсың. Һәм син ышанасың, инанасың. Әйе, Аллаһ Тәгаләбез, Раббыбыз Безгә фарыз кылды Рамазан аенда ураза тотарга. Мин моңа иман китердем, мин моңа йөкләнгәнмен. Менә бу иманың синең. Аннан соң өметләнгән хәлдә син өметләнәсең. Аллаһ Тәгалә сән нәрсә вәгъдә кылган булса, син шуңа өметләнәсең әҗер савапка. Син өметләнәсең, Аллаһ Тәгалә синең гөнаһларың гафу кылсын дип. Син өметләнәсең, шушы Рамазан аенда күп хәерлекләргә, күп изгелекләргә ирешермен дип өметләнәсең. Менә шуңа да пәйгамбәребез әйтә, кем дә кем Рамазан аенда ураза тота икән, иманлы хәлдә һәм өметләнгән хәлдә, Аллаһ Тәгаләнең барча кимчелекләрен, барча гөнаһларын гафу итә. Әле бу хадис бетми, дәвам итә. Ва ман кама ләйләтул кадр иман ва ихтисабан гуфир ләһу ма тақаддама мин замби. Ә кем дә кем Кадер кичәсендә иманлы хәлдә, шулай иманлы хәлдә һәм өметләнгән хәлдә Кадер кичәсен намазда торган хәлдә басып үткәрә икән, инде аның шулай барча гөнаһлары гафу кылына. Сөбханаллаһ, менә мондый хәерлеккә син тагын нинди айда ирешә аласың? Шулай ук Мөслим сөннәт җыентыгында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва әйтә, шулай ук Абу Хурайрада әйтә Пәйгамбәребез, Мән кама Рамадана, монысы инде кем дә кем Рамазан аенда төннәрен торып чыкса, ягъни намазда чыкса, иманлы хәлдә һәм өметләнгән хәлдә, шулай ук аның барча гөнаһлары гафу ителә. Әлбәттә, искәреп китәргә кирәк, гөнаһлары гафу ителә, бу бәләкәй гөнаһлары, бәләкәй гөнаһлары. Әмма олы гөнаһларга инде ул мохтаҗ, ул мохтаҗ Аллаһ Тәгаләдән тәүбә сорауга. Аллаһ Тәгаләдән тәүбә сорауга. Син инде олы гөнаһларыңа Аллаһ Тәгаләдән тәүбә кылып сорыйсың. Моңа күрсәтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм икенче хәдисе, бу шулай ук Мөслим сөннәт Мөслим сөннәт җыентыгында килә, Әбу Хурайрада Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, биш вакыт намазы, ике җомга арасы, ике Рамазан арасы, аларның арасында булган барча гөнаһлар гафу кылына, әгәр дә ул олы гөнаһлардан сакланса. Монда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шарт куя, әгәр дә син телисең икән, ике намаз арасындагы булган гөнаһларың гафу кылсын. Чөнки кеше гөнаһсыз яши алмый. Ничек булса ычкынып китә аның гөнаһлары. Һәм менә кеше биш вакыт намаз укый. Менә һәрбер намаз арасы өйлә белән икенде, икенде белән ахшам, ахшам белән ястү, ястү белән иртәнге намаз. Әйе, күпме гөнаһлар кылына. Күпме гөнаһлар кылына. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә, кем дә кем олы гөнаһлардан тыелса, менә бу намаз арасында булган гөнаһлар гафу кылына. Шулай ук Рамазан белән Рамазан арасында булган гөнаһлар гафу кылына, шулай ук Җомга белән җомга арасында булган гөнаһлар гафу кылына. Һәм моңа өстәп, тагы Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, шулай ук Мөслим сөннәт җыентыгында килә, Әбу Һурайрадан, кем дә кем тәһәҗҗүд намазында, таравих намазында имам белән ахырга хәтле, ахырга хәтле намазын укып бетерсә, инде аңа төне буе Намаз укыган әҗер савап языла. Бу да безгә хәдис безгә күрсәтә, кеше таравих намазына баскач, җәмәгать белән намаз укырга баскач, эй арыдым дип китеп бармасын, бәлкем имам белән бергә бетерсен. Ахырга хәтле Сабыр кылып бетерсә, инде аның төне буе намаз укыган әҗер-савап языла торган булачак. Бу инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең вәгъдәсе. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вәл гакыйбату лил муттакин. Ва ла удвана илля аля залимин. Ва саллаллаху аля нәбиина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Шушы Рамазан аеның тагы бер аермалы ягы бу бу килә Мөслим сөннәт җыентыгында Әбу Хурайрадан Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва әйтә. Әгәр дә Рамазан ае Килеп җитсә, җәннәт ишекләре ачыла, җәһәннәм ишекләре ябыла һәм шайтаннар богауга утыртыла. Әйе, кардәшләрем, моны инде без үзебез дә сизәбез. Кеше Рамазан аенда кергәч, Аллаһ Тәгалә аның йөрәген ачып җибәрә хәерлекләргә. Аның хәерлекләргә, изгелекләргә йөрәге ашкына башлый. Изгелеккә йөрәге ачылып китә һәм ул тырыша изгелекләр кылырга. Һәм изгелекләр кылгач, аның изгелекләре күбәйгәч, менә инде аңа сәбәп булып тора. Зур өмет булып тора аңа җәннәткә керүгә. Шуңа да Рамазан аенда җәннәт ишекләре ачылуның мәгънәсе шушында. Кеше Рамазан аенда изгелеккә ашкына башлый. Моныңчы Рамазан аенда эшләнмәгән изгелекләр Рамазанда эшләнелә башлый һәм изге әҗер-саваплар күбәя башлый. Һәм менә шулай иттереп ул җәннәткә якыная башлый. Һәм шуның капма-каршысы җәһәннәмгә ишекләр ябылуының мәгънәсе кеше гөнаһ кылмаска тырыша. Чөнки ул үзенең уразасы өчен борчыла. Курка, Аллаһ Тәгалә минем уразамны кабул кылмас дип курка һәм гөнаһлардан тыела. Башка айларда тыелмаган кебек монда катырак тыела. Әйе. Һәм шулай иттереп ул кеше өйрәнә дә, гөнаһ та кылмаска өйрәнә башлый. Шулай иттереп бу Рамазан ае тагы тәрбияче, тәрбияли кешене хәерлекләргә, тәрбияли кешене гөнаһлардан тыелуда. Шулай иттереп мөселман кеше үзенең уразасы өчен борчыла, чөнки ул белә, ураза тоту нәрсә ул? Ураза тоту ул ач тору гына түгел. Ураза ул Ашамыйча тору түгел, бәлкем ул ураза ул гөнаһлардан тыелу һәм изгелекләргә, хәерлекләргә ашкыну. Менә шушы тотылу. Ягъни чөнки уразаның мәгънәсе гарәп телендә саум, аның мәгънәсе имсак, ягъни тотып тору, тотылу. Ашаудан, эчүдән генә тотылу түгел, бәлки инде гөнаһлардан тотылу. Һәм ураза ул башка гыйбадәтләрдән бик зур аермалыклар белән аерылып тора. Нче бу хадис Бухари һәм Муслим сөннәт җыентыгында килә Абу Хурайрадан. Аллаһ Тәгалә әйтә: Һәрбер адәмнең гамәле үзенә. Ягъни адәм кеше намаз укый, хаҗ кыла, садакасын бирә. Менә бу гамәлләр һәм башка изге гамәлләр аның үзенә языла. Иллә мәр уразадан тыш. Чөнки ураза минем өчен ди. Һәм минем өчен булгач, аның әҗер савабын мин үзем бирәм. Һәм ураза ул ул калкан. Калкан гөнаһлардан калкан һәм җәһәннәм утыннан калкан. Һәм әгәр дә кеше ураза тота икән, ул сүгенмәсен һәм начарлык эшләмәсен, ягъни гөнаһлар кылмасын, Ярамаган сүзләр сөйләмәсен. Һәм әгәр аны берәрсе сүксә, яки аның белән көрәшергә җыенса, әйтсен, чынлыкта мин уразачы, мин ураза тотамын. Һәм Аллаһ белән ант итәмен. Ураза тотучының авызыннан чыккан ямьсез ис, ягъни ашамыйча кеше торганда, аның авызында Ямьсез, ягъни тәмсез исләр җыела. Менә бу тәмсез ис Аллаһ каршында күпкә мәртәбә күркәмрәк тәмле исле майларга караганда. Һәм ураза тотучы кешегә ике шатлык бар. Беренчесе, авыз ачканда, ә икенчесе, үзенең Раббысы белән очрашканда. Менә бу уразаның аермаклары башка гыйбадәтләрдән. Һәм соңгысын игътибар итегез, кеше авыз ачканда шатлана. Шатлана нәрсәгә шатлана? Менә Алла Тәгалә аңа рөхсәт бирде ашарга. Менә Алла Тәгалә аңа мөмкинчелек бирде уразасын тотып бетерергә. Менә Алла Тәгалә аңа хәләл кылды хәзер инде ашарга. Һәм икенче шатлыгы җәннәттә көтәчәк. Икенче шатлыгы кыямәт көндә көтәчәк. Кеше Шатланып, шатланып, шатланып йөриячәк. Әл дә ярый тотканмын уразамны. Әл дә ярый, уразалы булганмын дип, бик каты шатланачак, чөнки Аллаһ Тәгалә аның уразасына күпкә-күпкә хисапсыз әҗер-савапларны бирәчәк. Шушы әҗер-савапларны биргәндә бик каты шатланачак. Әйе, кардәшләрем, менә шушы хәерле айга бик каты әзерләнеп әзерләнеп. Һәм шатлыклы йөзләр белән, шатлыклы йөрәкләр белән каршы алыйк. Шатланыйк. Һәм инде өметләник, шушы Рамазан аенда күп хәерләргә, күп хәерләрне җыеп калырга өлгерим әле дип, шатланып һәм әзерләнеп кер бу айга. Һәм берүк Аллаһ Тәгаләнең Зикреннән, гыйбәтеннән гафил булган кешеләр белән бергә чуалып юкка, юкка чыкма һәм вакытыңны да юкка чыгарма. Ничек моны Аллаһ Тәгалә безгә хәбәр бирә. Ва ла тути'у ман агфална кальбаху ан зикрина ваттаба һаваху ва кана амруху фурута. Берүк үзенең һавасына иярүчеләргә һәм безнең зикеребезне, үзебезнең зикеребезне, Коръәнне һәм сөннәтне без аның йөрәгеннән гафил иткән кешеләргә берүк иярә күрмә. Чөнки аларның тормышлары буш. Чөнки аларның бу тормышта яшәгәннәре буш. Алар тиккә яшиләр, аларның бөтен эшләре хараплыкка илтә. Һәм син берүк менә шушындый кешеләргә ияреп, үзеңнең гыйбадәтеңне, үзеңнең көннәреңне юкка чыгарма. Һәм берүк шайтаннан саклан, шайтанның вәсвәсенә иярмә. Һәм шайтан, ул күпме тырыша безне шушы хәерлекләрдән арындырырга, чөнки ул үзе әйтә Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһ Тәгалә искә төшерә моны аятендә, Калә фәбигыйззәтикә ләгуяннәһум әҗмәгыйн. И Раббым Аллаһым, Синең бөеклегең белән мин ант итәмен, ул кешеләрне мин барчаларын да адаштырачакмын. Илля гыйбадәкә минһумул мухласин, бәлкем минем көчем җитмәячәк синең ихласлы бәндәләреңә. Син дә, кардәшем, ихласлы бул, Аллаһка карата дөрес бул, гадел бул, ихласлы бул, менә шул вакытта сиңа шайтанның кулы җитмәячәк. Карагыз, Алла Тәгалә тагы әйтә, Вәстәфзиз мән истата'та минһум би саутик, вәҗлиб аләйһим би хайлика вә раҗилик, вә шарикһум фил әмвали вәл әүлад, вәгыйдһум вә ма ягыйдуһумуш шайтану илля горура. Аллаһ Тәгалә аннан соң әйтә шайтанга: И шайтан, чакыр, кызыктыр, күпме көчең җитә, кешеләрне үзеңнең тавышың белән чакыр үзеңә. Алдап кара аларны, ягъни үзеңә, ягъни матур сүзләр белән кызыктырып чакыр үзеңә. Һәм үзеңнең бөтен атлы гаскәреңне җибәр аларга, һәм җәяүле булган гаскәрләреңне дә җибәр аларга, һәм балаларда һәм мал-мөлкәтләрдә алар белән уртаклаш, һәм аларга вәгъдә бир, вәгыйдһум, ва ма яидуһумул шайтану илля горура. Әни вәгъдә кыл аларга. Алла Тәгалә шайтанга әйтә, әй синең шайтан вазифасың шушы. Әйе, чөнки Алла Тәгалә шайтанны барлыкка китерде имтихан өчен. Әйтә Алла Тәгалә, вәгъдә кыл аларга. Әни вәгъдә кыл шушы дөньяның матурлыгына. Вәгъдә кыл төрле-төрле вәгъдәләр белән. Һәм Алла Тәгалә әйтә, шайтанның бөтен вәгъдәсе алдау гына. Әмер әйтә, Инна гыйбади ләйсә ләкә алейһим султан, вә кәфә би раббикә вәкилә. Ләкин бел, шайтан, минем кулларыма, ихласлы кулларыма синең бернең дә көчең җитмәячәк. Ягъни, синең властең булмаячак аларга карата. Аллаһ Тәгалә ярдәмче буларак аларга җитә, Аллаһ Тәгалә ул изге бәндәләрне синнән саклаячак. Шулай итеп, кардәшләрем, Аллаһка карата тагын бер мәртәбә тагы да, тагы да ихласлы булыйк, дөрес булыйк Аллаһка карата. Менә шул вакытта Аллаһ Тәгалә инде безне шайтанның коллыгына Салмас. Һәм сабыр булыйк үзебезне шушы айда. Сабыр итик үзебезне, Аллаһка гыйбадәт кылучылар белән бергә үзебезне сабыр итеп тотыйк. Аллаһ Тәгалә моны искә төшерә, Васбир нәфсәкә мә'әлләзинә яд'уна раббахум билгадати вәл-гаший. И Аллаһның илчесе! Көннәрен дә һәм көндезләрен дә, ягъни кояш батканда һәм иртәгеләрен дә Аллаһка, үзләренең Раббыларына гыйбадәт кылучылар белән бергә үзеңне сабыр иттер, алар белән бергә бул. Юридуна ваҗһ, алар бит Аллаһның йөзен телиләр. Алар Аллаһ Тәгаләнең Җәннәтен телиләр. Менә шушы Аллаһның җәннәтен теләгән кешеләр белән бергә булырга тырыш. Үзеңне шушыларга сабыр иттерт. Әйе, сиңа авыр булса да, сиңа читен булса да, бигрәк тә менә таравих намазларында кайбер кешеләргә авыр, әйе, басып торырга, озаграк таравих намазлар укырга читенрәк, ләкин үзеңне сабыр иттер. Үзеңне көчлә, үзеңне ныгыт. Аллаһ Тәгалә әйтә, Васбир нәфсәк, үз-үзеңне сабыр иттерт. Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылучылар белән бергә. Ва ла та'ду айнака анхум тури зинатал хаяти дунья. Һәм үзеңнең күзләреңне Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылучылардан аерма, дөньяны теләүлек белән. Әйе, ястү намазын укып, өйгә кайтып, кай ял итим әле, ярар, таравих намазын үзләре укысыннар әле, мин бүген арыдым дип, дөнья ләззәтен, дөнья рәхәтен, дөнья ял итүен теләп, үзенең күзеңне, ягъни үзеңнең йөзеңне аерма Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылучылардан. Менә Аллаһ Тәгалә ничек үзенең пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлламне нәсыйхәтли. Һәм әлбәттә, пәйгамбәребезгә бу кагылгач, бу бигрәк тә бигрәк тә безгә кагыла. Шуның өчен дә, кардәшләрем, үзебезне бу айда, бу айда сабыр иттерик, Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорыйк һәм бер дә авырсынмыйк, бер дә күпсенмик. Таравих намазын озынлыклары белән кайбер кешеләр күпсенә башлый, О, бик озын укый. Бу бер дә озын түгел. Пәйгамбәребезнең сахабәләренең намазларын укып карасак, ул чагыштырырлык түгел. Ләкин менә шулай иттереп, ахыр заманга таба бара, мөмин мөселманнарның иманы көчсезәя һәм хәтта бәләкәй гамәлгә дә, бәләкәй изгелекләргә дә инде ул авыр итеп карый. Әлбәттә, бу иманның көчсезлегеннән. Ләкин инде үз-үзеңне сабыр иттер. Сабыр иттер. Бигрәк тә яшь чактан ук. Бигрәк тә бу яшьләргә кагыла. Син, яшь булып, ягъни үзеңне көчлә, үзеңне сабыр иттер Аллаһ Тәгаләгә булган буйсынуда. Һәм, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә кеше булдыраман эшне Алла Тәгалә йөкләми. Әгәр дә син инде басып укый алмыйсың икән, инде утырып укы. Әгәр дә утырып укый алмыйсың икән, ятып укы. Мөһим, шушы хәерлектән син мәхрүм калма. Инде Алла Тәгаләдән сорыйк, шушы Рамазан аенда Алла Тәгалә безгә көч-куәт бирсен. Алла Тәгалә безгә иманыбызны арттырсын, изге изгелекләр эшләргә Алла Тәгалә безгә мөмкинчелекләр бирсен. Алла Тәгалә безнең иң мөһим эшебезне дөнья итмәсен. Ягъни безнең беренче максат итеп Алла Тәгалә безгә дөнья мәшәкатьләрен куймасын, бәлкем беренче хыйммәт иттереп, беренче борчылу эше дин итеп Алла Тәгалә безгә кылсын. Инде Алла Тәгалә безнең кимчелекләрне гафу кылсын. Раббана атина фид дунья хәсәнә ва фил ахирәти хәсәнә ва кина азабан нар. Гуфраника раббана ва иләйкәл масир.